Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Шыңгыз Айтматовның «Анам кыры» әсәренең беркадәр кыскартылган беренче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне РСФСРның халык артисткасы Рәшидә Җиһаншина башкара. Әти, кабреңнең кайда икәнен белмим. Син Туракыл Айтматовка багышлыйм бу әсәремне. Әни, син безнең дүртебезне дә тәрбияләп үстердең. Син Нәгыймә Айтматовага багышлыйм бу әсәремне. Ул чиста итеп юган ак күлмәген, сырган кара бишмәтен киеп башына ак яулык бәйләгән. Басу сукмагыннан акрын гына атлап килә. Тирә-юньдә бер кем юк. Җәй узган инде. Кырда кешеләрнең тавышы ишетелми. Юлдан тузан чыртып машиналар да үтми. Еракта комбайннар да күренми. Көтүләр дә камылга кермәгән әле. Сыры тузанны олы юлның теге ягыннан әллә кайларга чаклы көзге дала җәйлеп киткән. Күк йөзендә тын гына тау-тау аксыл болытлар йөзәләр. Җил кырган үлән һәм кылган сабакларын селкеткәләп басуга җәйлә дә елгага таба тын гына китеп югала. Җир игеннәрен үстереп биргәннән соң хәл ала. Озакламый яңгырлар да ява башлар инде. Җиргә беренче кырпак кар төшәр, аннары кытырып бураннар уйнар. Ә хәзер биредә тын, рәхәт әле. Комачауларга кирәкми аңар. Менә ул туктап, картлыктан төссезләнгән күзләре белән байтак вакыт тирә-юньгә карап тора. Исәнме, кырым, дип эндәшә ул әкрен генә. Исәнме, Тулганай, килдеңме? Син тагында картая төшкәнсең, шәшең бөтенләй агарган, таякка таянғансың. Картаям шул инде. Менә тагын бер ел узды. Син кырым тагын бер тапкыр уңыш бирдең. Бүген искә алу көне бит. Беләм, сине көтәм, Тулганай. Син бу юлы да ялгыз килдеңме? Ялгыз шул. Димәк, син аңа берни дә сөйләмәдең, Тулганай? Юк, сөйли алмадым. Ул турыда аңа берәү дә сөйләмәс дисеңме? Берәрсе ялгыш булса да сүз ычкындырмас дисеңме? Юк, алай димим. Ул барбер кайчан да бер беләчәк. Ул бит инде үсеп зур булып килә. Башка кешеләрдән дә ишетеп беләчәк. Ә минем өчен ул һаман да бала бит әле. Шуңа күрә сүз башларга телем бармый. Шулай да, кеше дөреслекне белергә тиеш бит, Тулганай. Аңлыйм да бит. Ничек итеп әйтим соң, газиз кырым? Мин белгәнне, син белгәнне, башкалар белгәнне бер ул гына белми бит. Ә белгәч ни уйлар ул? Акылы белән, йөрәге белән аңлый алырмы соң ул шул дөреслекне? Утыр, Тулганай, басып торма. Аякларың булай да авырта бит синең. Утыр әнә ташка. Бергәләп уйлашыйк. Беренче тапкыр бергә килгәнеңне хәтерлисеңме, Тулганай? Хәтерләве кыен. Ул заманнан бирле бик күп сулар акты шул инде. Ә син тырышып кара әле. Барысын да башыннан азагына кадәр хәтереңә төшер әле, Тулганай. аз хәтерли. Кичкенә чагымда урак өстендә мине монда җитәкләп алып килеп,
Шөмәлә төбенә күләгәгә утырта торганнар иде. Еламасын дип кулыма бер телем икмәк тоттыралар иде. Аннар инде үсә төшкәч, мин биргә игеннәр сакларга килә башладым. Көн сайын моннан көтү куйлар уза. Аларны тавышлары карлыгып, үзләре каралып беткән көтүчләр куып бара. Алардан соң дия карваннары белән ярләренә кымызлы турсыклар асып бай авыллар уза. Аргамак атларга ифәктән генә киенгән кызлар, яшь киленнәр атланганнар. Яшел тукайлар, саф сулы инешләр турында җыр-җырлап баралар. Мин шуларга таң калып, бөтен дөньямны онытып, әллә кайларга хәтле артларына ярып бара идем. Аларга сокланып, минем дә шундый матур күлмәгем, шундый чуклы шәлем булса икән дип хыялланып, күздән югалганчы карап кала идем. Ул чагында ялан аяклы бер батрак кыз идем шул мин. Минем бабамны бурычын түләмәгән өчен сука читкәннәр. Шуннан инде бөтен нәселебез батрак булып калган. Мин ифәк күлмәк кимәсәм дә чибәр генә кыз булып үстем. Әкәмәт бер кыз идем валлаһи. Беренче тапкыр басуда Суанкылны күргәндә 17 яшьтә дә булганмындыр. Бу елны ул югары Таластан батраклыкка ялланып килгән иде. Суанкылның ул чагындагы килеш-килбәте күзем йомсам, бүгенгедәй күз алдыма килә. Аңа 19 яшьләр чамасы булгандыр. Өстендә күлмәге юк. Ялангач иңенә иске бишмәт кенә салып йөри. Тәне кояшта янып чуендай каралган, яңаклары кара бакыр төсле ялтырап тора. Үзе карап торуга чандыр, ябык күренсә дә, күкрәге киң, таза. Куллары тимер кебек нык, эшкә дә бик батыр иде. Будайны шундый тиз, шундый да чиста итеп урып бара, урагы белән кырт-кырт кистереп, будай башакларын шаулатып җиргә салганын гына ишетәсең. Аның эшенә карап сыкланып туймассың. Суанкыл мине узып китә, әллә кайда калдырып китә. Аннары башын күтәреп карый да, килеп миңа булыша башлый. Мин гарләнәм, ачуым чыга. Минем синнән ярдәм сораганым юк бит әле. Бар кит, үзем дә ура беләм дип аны куарга тотынам. Ул үпкәли белми, көлеп кенә куя да, дәшми-тынмый эшләп бирә. Мин җүләр, ник ачуланганмындыр инде аңа. Эшкә без иң алдан бара идек. Таң әле яңа гына сызылып кына килә. Бөтен кеше йоклап ята. Без инде кырга урак урырга барабыз. Суанкыл гел авыл читендә үз сукмагыбызда көтеп тора. Килдеңме ди ул миңа. Аның миннән башка бер адам атламаячагын белсәм дә, мин сине күптән киткәнсеңдер дип уйлаган идем дигән була. Шуннан инде икәүләп кырга китәбез. Безнең белән бергә иң беренче тургай да таңны каршылый. Ул әллә кая биеккә, һавага менеп, төрткә чаклы гына кала да, кеше йөрәге төсле тилпенә сайрый. Шыр-шу килеп бөтен кырга бәхет авазлары сибә. Менә күрәсеңме? Безнең тургай сайрый ди Суанкыл. Гаҗәп инде. Безнең хәтта үз тургайыбыз да бар иде. Теге айлы төн. Бәлки мин гомеремдә дә андый төнне бүтән күрмәм. Ул кичне без Суанкыл белән икәү генә ай яктысында эшләргә дип калган идек. Әнә теге кара тау сырты артыннан зур булып көмештәй ай калыккач, күк йөзендәге йолдызлар барысы бер юлы җим-җим итеп күзләрен ачкандай булдылар. Алар безне, Суанкыл белән икебезне күрәләрдер кебек иде. Без ызан кырыенда Суанкылның бишмәтен җәеп яткан идек. Мендәребез арык читендәге туфрак өеме. Аннан да йомшак мендәр булыр микән? Бу төн безнең беренче төнебез иде. Шул көннән башлап без гомеребез буе бергә булдык. Эш эшләп сөяләнеп беткән чуендай авыр кулы белән Суанкыл әкрен генә минем битемне, маңгаемны, чәчләремне сыйпады. Мин аның шатлыктан төп-төп йөрәге типкәнен кулы ашада тойдым. Шул чаклы пышылдап кына аңардан: Суанкыл, без бик бәхетле булырбыз. Әйеме дип сорадым. Әгәр җир белән суны һәммә кешегә дә тигез бүлсәләр,
Безнең үзебезнең дә җирбез булса, без дә җир сөреп, иген чәчеп, ашлык суксак, безнең дә бәхтебез булыр. Кешегә шуннан да артык бәхет кирәкми, туганай. Игенченең бөтен бәхете иген үстереп, җыеп ала алуында бит, диде ул. Аның бу сүзләре нидәндер минем күңелемә бик хуш килде. Тормышыбыз безнең үзебез хыялланганча булмадымы? Шулай булды. Без Суанкыл белән икәү армиталны эшләп тормышыбызны үз кулыбыз белән кырдык. Кышын җәен кулыбыздан китмән төшмәде. Бик күп тир түктек. Бик күп көч куйдык. Ул чакларда яңа заман килгән иде инде. Йорт салдык, төрлек туар булдырдык. Кыскасы, кеше шикелле көн күрә башладык. Иң зур шатлыгыбыз шул булды. Бер артлы, бер дигән 3 улыбыз туды. Кайчакларны хәзер ачудан йөрәгем әрнеп, башыма әллә нинди сәер уйлар да килә. Куй сарыгы шикелле ел сайын ник таптым мин аларны. Башкалар кебек 3-4 елга берне генә тапкан булсам, бу көндә калмаганда булыр идем бәлки. Эй балакайларым, кайгы хәсрәттән, бәгърем әрнегәннән әйтәм инде мин моны. Ана кеше бит мин. Ана кеше бит. Балаларымның беренче мәртәбә бирегә барысы да бергә килгәнен яхшы хәтерлим әле. Беренче тапкыр трактор алып кайткан көн иде ул. Суанкыл көзли-кышлый аръяк кайрып тракторчылар курсында укыды. Ул чагында без тракторның нәрсә икәнен дә белмидек. Суанкыл сыңгарып бик төнгә калса, йөрергә шактыйрак иде. Аны кызганып куям, хәтта ачуым да килә иде. Ни хаҗәтемә дип шул эшкә тоттың соң? Бригадирлыктан ашар идем ни сиңа? Дип шелтәри дә башлый. Ярар, шаулам әле тулганай. Менә яз җитсен, күрерсең. Бераз сабыр ит, дип җавап кайтара торган иде. Булай дип, әшәк ачудан әйтүем түгел иде. Минем бер ялгызыма гына балалар карап, идә җитешү җиңел булмый торган иде. Стәүнә колхоз эшенә дә йөри идем. Шулай да минем ачуым бик тиз сүрелә. Аның ашыгып туңып кайтуын күргәч, үзем дә уңайсызланып китәм. Ярар, менә ут янына килеп җыгын, ашта суынып бетмәгәндер дип аны гафу иткән сыман сөйләнеп куя идем. Суанкылның уен уйнап йөрмәгәнен белә идем. Ул чагында авылда тракторчылар курсына китәрлек укый яза белүче кеше булмагач, Суанкыл үзем барам. Укырга язарга өйрәнермен. Мине бригадирлыктан азат итегез дип үзе риза булды. Риза булуын булды да, кыенлыгын да җитәрлек татыды. Хәзер исемә төшсә, уйлап куям. Кызык заманнар бар иде шул ди. Балалар әтиләрен укырга, язарга өйрәтәләр иде бит. Ул чагында Касым белән Мәселбәк мәктәпкә йөри иде инде. Алар Суанкылның укытучылары булдылар. Кич җиттеме, иши чын мәктәпкә әйләнә торган иде. Башка вакыт булса, әтиләр аларга бер генә кычкырыр иде дә. Юк, алай танмый. Чын укытучыларны тыңлаган кебек малайлары өйрәткәнне күңел салып тыңлап тора. Үзе инде бер сүзне язганчы интегеп бетә. Битеннән шабырдап тираган. Әйтерсең, хәреф язмаган, ашлык сугу машинасына көлтә биреп торган. Барысы бергә дәфтәр яки алифба китабы өстенә иләләр дә, нәрсәдер эшлиләр. Үзләренә карасам, эчем катып көләсем килә. Балалар, атагызны алҗытмагыз инде. Әллә аны мулла әйтергә җыенасызмы? Син дә Суанкыл бер юлы 2 куян кума. Икенең берсен сойга. Я мулла бул, я тракторчы. Суанкылның ачуы килә. Күтәрелеп карамый да, башын гына чайкап, кешемен дә тырышып, гыйлемгә өйрәнә, ә син тагын шаяртасың дип авыр сулап куя. Кыскасы, көлерсең дә, еларсың да. Тик ни генә булмасын, Суанкыл барбер үзенекен итте, укырга да, язарга да өйрәнде. Яз башында карлар иреп, көннәр аязып киткәч, бер көнне авыл читендә ниндидер гөрелдәгән тавыш ишетелде. Урамнан атла-бәрлә ат көтүе шау бузды, мин дә йөреп чыктым. Бакчалар башыннан
Төтенгә уралып кап-кара чүен бер нәрсә трактор килә. Ул тиз-тиз авылга якынлашып килә. Трактор артыннан бөтен авыл халкы ияргән. Кайсы атка атланган, кайсы җәяү. Базардагы шикелле шаулашалар, этешә йөгерәләр. Мин дә күрше хатыннар белән шунда чаптым. Беренче күземә ташланган нәрсә малайларым булды. Бер-беренә тотынышып, икесе дә трактор өстендә, әтиләр янына менеп басканнар. Башка малайлар аларга карап сызгыралар, бүрекләрен ыргыталар. Ә минекеләрнең исендә дә юк. Әйтерсең, герой булганнар, шатлыктан авызлары колакларына җиткән. Усал түгел диген инде син аларны. Әтиләрен каршы алабыз дип, алдан ук су буена төшеп киткәннәр бит. Миңа берни әйтмәгәннәр. Җибәрмәс дип курыкканнар. Анысы дөрес тә инде. Малайларга ул бу булмагай дип, минем кытым чыга торган идем. Бу юлы да мин Касыйм, Мәселбәк, Җайнак, төшегез тизрәк, кирәгегезне бирермен дип кычкырдым үзләренә. Тик мотор гөрелтүсендә үз тавышымны үзем дә ишетмәдем. Ә Суанкол мине аңлады. Курыкма, берни булмас дигән кебек, елмаеп башын какты. Үзе бик сөенгән, горурланган кыяфәт белән руль тотып утырган. Япь-яшь егет кебек. Ул чагында Суанкол чыннан да кара мыеклы бер егет генә иде әле. Ә менә малайларымның әтиләренә охшаганлыкларын мин беренче тапкыр шунда гына күргән кебек булдым. Аларның дүртесен дә бер туган аганлар дип белерлек иде. Бигрәк тә олылаклары Касыйм белән Мәселбәк кыйып куйган Суанкол иде. Аның кебек үк какча тәнле, кара бакыр төсле кыңгыр яңаклы, әдәпчегем Җайнак үземә охшаган, аграк чырайлы, ягымлы, матур кара күзле. Ул чаклар минем чын бәхетле ана чакларым иде. Эшләргә дә гел күңелем генә үсеп тора иде. Эш ярата идем мин. Кеше таза сау, аяк кулы исән икән, эштән дә яхшы ни бар аның өчен. Еллар уза торды. Улларым бер язны утырткан тирәк агачлары кебек әллә каярада үсеп тә киттеләр. Һәр кайсы үз юлын сайлый башлады. Касыйм әтисе юлыннан китте, тракторчы булды, аннары комбайнчылыкка укты. Бер җәй аръякта товартындагы кайынлы колхозында штурвалчы булып йөрде. Бер елдан үзебезнең авылга комбайнчы булып кайтты. Ана каршында балалар бар да бер тигез. Һәр кайсы синең йөрәгеңнән үзелеп төшкән. Шулай да Мәселбәкне күбрәк ярата идем мин. Аның белән горурлана идем. Бәлки читтә йөреп бик сагындырганга шулай булгандыр. Иртә канат ярган кыш баласы кебек, ясын иңлек ул ташлады. Идән бик яшьли китте. Мәктәптә кичкенәдән үк яхшы укыды. Укымаган китабы калмады. Бар белгәне китап булды. Мәктәпне бетергәч инде калага укырга китте. Укытучы буласы килде. Төпче улым Җайнак чибәр генә егет булып үсте. Тик бер ягы бар. Өйгә бер дә кайтып кермәйде. Колхозда үзен комсомол секретарь дип куйдылар. Көн саен әле җыелышы, әле түгәрәк эше, әле стена газета чыгарасы, әле тагын башкасы. Малайның көн-төн өйгә кайтып кермәвенә ачуларым да килә башлый иде. Һич булмаса гармоның белән мендәреңне ал да, әнә колхоз конторына торырга гына күч. Сиңа кайда торсаң да барбыр бит. Йортны да, әтияң дә бар дип белмисең. Жүнсез малай дип тиргәп тә ташлыйдым үзен. Әтисем дә улын яклый. Минем тиргәнеп туйганны көтеп тора да, җайга гына сүз кыстырган кебек әйтеп куя. Син анасы юк өчен борчылма ди. Бераз кеше арасында яшәргә өйрәнсен. Бушка селкенеп йөри торган булса, үзем дә боргычлармын мин аны ди. Ул вакытта Суанкол яңадан бригадирлык эшенә кайтты. Тракторлар яшьләр кулына күчкән иде инде. Аннан да бигрәге озакламый Касыйм башлы күзле булды. Бусагабыздан беренче килне без атлап керде. Алар ничек табышканнардыр, ул кадәрсен сорашмадым. Касыйм җәйкене аръякта штурвалчы булып эшләгәндә яратышып киткәннәр күрәсең. Касыйм аны кайынлыдан алып кайтты. Алиман
карасу тутлы яшь кенә кыз иде. Баштарак мин шундый сылу, шундый тырыш эшчән килен туры килүенә сөйнеп тә алмадым. Аннары инде үзен бик тиз яратып киттем, бик ышаттым. Бәлки, кыз үстерәсем килеп тә үземнең кызым булмаганга шулай яратканмындыр. Аннан гына да түгелдер. Алиман ачык йөзле, бик акыллы, бик тырыш кыз иде. Шуның өчен мин аны үз кызым кебек ярата башладым. Күп кенә кайнаналар киленнәре белән тату яши алмыйлар. Ул яктан минем бәхет булды. Еңә шундый килен килү зур бәхет икән ул. Алиман килен булып төшкән елның җәе гомергә онытылмаслык бер җәй булды. Игеннәр бик иртә өлгерде. Елгада ташу сулар да иртә кузгалды. Уракка чыгарга берничә көн калгач, тауларда бик каты яңгырлар узды. Тау өстендәге карлар күзгә күренеп шикәр кебек эри башлады. Көннәр бик эссе. Будайлар өстән тигез генә булып саргайып киләләр. Бу җайны өлгереп килгән ашлыкларның иге-чиге булмагандыр. Әллә кайдагы офыкларга чаклы диңгездәй иген басулары чайкалып ята иде. Урып җыюга әле керешелмәгән иде. Ләкин без комбайн керсен дип загон кырыйларын урак белән ура башлаган идек. Басуда Алиман белән бергә эшлибез. Шуңа күрә кайбер хатыннар мине ялтырга теләгәндәй, киленең белән ярышып эшләп йөргәнче рәхәтләнеп иеңдә генә утырыр идең, үз кадереңне үзең белмисең диләр. Ә үзем башкачарак уйлыйдым. Идә утыруның ни кадере барсың? Хәер, мондый чакта идә утыра да алмас идем мин. Урак уры минем иң яраткан эшем. Алиман белән икәү бергә эшлибез дидем. Әнә шунда мин гомеремдә истән чыкмаслык бер нәрсә күрдем. Басы читендәрәк иген эчендә бик күп булып тырнак гөл чәчәк аткан иде. Очларына хәтле ак ал чәчәккә күмелеп утыралар. Без аны будай белән бергә урып барабыз. Бер вакыт карасам, Алиман бер бәйләм чәчәк җыган да миңа күрсәтмәскә тырышып каядыр алып китте. Мин сиздерми генә карап торам. Чәчәкләрне нишләтер икән бу минәктән? Алиман комбайндан да йөгереп барды да чәчәкләрне комбайн баскычына куеп кире кайтты. Комбайн юл буенда бүген иртәгә урдыра башлаганны көтеп әзер булып тора. Касыйм каядыр киткән. Комбайн тирәсендә беркем дә юк иде. Үзем берни күрмәгәнгә салыштым. Алиманны ялтасым килмәде. Бик тә ялчан иде инде. Шулай да ярата икән дип ичемнән сөйнеп куйдым. Менә рәхмәт үзеңә килен дип күңелемнән Алиманга рәхмәт әйттем. Аның шул вакыттагы кыяфәте, килеш-килбәте әле дә булса күз алдымда. Башына алъяулыгын бәйләгән, өстенә ак күлмәк кигән, кулына бер бәйләм гөл тоткан. Шатлыктан, ноянлыктан битләре үзенең алсу яна, күзләре йылтырый. Менә нинди бит ул яшьлек. Эх, Алиман гүзәле. Кичкенә кыз балалар кебек шул кадәр дә чәчәк яратадыр иде. Яз көне карлар эреп беткән чүк, даладан беренче умырзая чәчәкләрен җыеп кайтыр иде. Эх, Алиман, Алиман. Сез язучы Шыңгыз Айтматовның Анам кыры әсәренең бер кадәр кыскартылган беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше тиздән Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң яңгыраячак. Әдәби тапшыруларыбызны дәвам иттерәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Шыңгыз Айтматовның Анам кыры әсәренең бер кадәр кыскартылган икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне РСФСРның халык артисткасы Рәшидә Җиһаншина башкара.
Без уракларыбызны йылт-йылт уйнатып, эшкә тотындык. Кояш тагы да катырак кыздыра башлады. Бөтен басуда шикерткәләр сайрарга кереште. Бер күнегеп киткәнче урак уруы авыр бит ул. Әмма иртән кергән күңел көрлеге көн буена сүрелмәде. Күңелем үз алдына җилкенеп торды. Ни күрсәм, ни ишетсәм, ни тойсам, шуларның барысы минем өчен, минем бәхтем өчен яратылган кебек. Бөтен нәрсә гаҗәеп матур, гаҗәеп хозур кебек тоелды. Әнә биек Будай дулкыннар арасында күмелә-күмелә кемдер ат өстендә шауып китте. Суам кыл түгел микән? Менә ураклар шыңлаганы, будай учмалары кыштырдап ауганы, кешеләр сөйләшкәне, кешеләр көлешкәне ишетелә. Әнә бераз арарак бөтен тавышны күмеп, Касыйм комбайны урдырып бара. Касыйм үзе штурвал янына баскан. Буйнгер каккан бөртек агымына әлдән-әле куш учын куеп тутырып ала да, ашлыкны борнына китереп исни. Мин үземдә яңа суккан шул ашлыкның җылы сөтсел исен иснәгән кебек булдым. Шул ис хушларыма киткән кебек булды. Комбайн безнең турыга җиткәч туктады да, Касыйм тау башыннан аваз салгандай: "Эй, атлы кеше, тизрәк уз! Тоткарлап торма", дип кычкырды. Ул арада Алиман әйрәнле кувшинны алып, сусагандыр, эчертеп килим әле үзем дип, комбайн янына йөгереп тә китте. Башына алъяулыгын бәйләгән, ак күлмәктән килеш, яшь зифа буйсыны белән ул комбайн яңагына урдырып узган камын өстеннән барганда, кувшин белән әйрән түгел, бәлки ирен өзелеп сөйгән яшь хатынның җырын илтәдер кебек иде. Аның бөтен барлыгы сөюен, мәхәббәтен әйтеп торадыр кебек иде. Шул чагында үземдә ирексездән суан кылга да бераз әйрән ишертеп алырга иде дип уйлап алдым. Тирәемгә күз салгаладым, кая ул күренми дә. Урак башланганнан бирле аның күзгә дә күренгәне юк. Көнөсөн ат өстендә арлы-бирле чабып йөри. Кырмыска кебек 40 төрле эш, мәшәкать. Кичкә таба кыр ыстанына быелгы яңа уңыштан будай күмәче пешереп китерделәр. Алиман үлән өстенә ашъяулык җәеп, шунда алмалар бушатты, кайнар күмәчләр китерде, чынаякларга куас салды. Касыйм арык суында кулын юып килгәч, табынга утырып, ашыкмыйча гына күмәчләрне сындырырга кереште. Кайнар икән әле булар. Ал, әни, яңа күмәчне иң элек син авыз ит, диде. Мин бисмилла әйтеп яңа күмәчне кабып карадым. Авызымдан ниндидер ят бер тәм һәм ис тойдым. Бу комбайн чыкулы исе, яңа ашлык, кызган тимер һәм керосин исе. Әмма гомеремдә дә мондый тәмле күмәч ашаганым булмагандыр. Чөнки бу улым икмәге иде. Аны комбайнчы улым кулына тотып карады. Бу халык икмәге. Аны чәчеп үстерүчеләр шул минутта улым белән бергә Кыргызстанында утыручылар икмәге. Изге икмәк иде ул. Шул минутта улым белән горурланып, шатлыгым йөрәгемнән тулып ашты. Тик берәүгә дә белдермәдем моны. Бу минутта мин ана бәхетенең тамырдан үсеп чыккан үсемлек сабагы кебек халык бәхтенә тоташканлыгын уйладым. Ана язмышы халык язмышыннан башка булмый. Үз гомеремдә башымнан ниләр генә кичсә дә, ни кадәр авыр кайгы хәсрәт күрсәм дә, бу фикремнән мин хәзер дә ваз кечмим. Халык исән булса, мин дә исән. Ул кичне суган кылып бик озак кайтмый торды. Аның эше күп иде.
Инде караңгы төште. Яшьләр елга ярыстында утлар ягып, җырлаша башладылар. Башка бик күп тавышлар арасыннан мин җайнагымның тавышын танып ишетеп тордым. Алар арасында җайнак гармончы иде. Улымның таныш тавышына колак салып, яшь чагында җырлап калдым. Җыр кешенең күңелен күтәрә, кешеләрнең арасын якынайта. Соңыннан шул җырны икенче бер төштә ишеткәч, шушы җәйге кичне үзең белән бергә җырлаган кешеләрне исеңә төшерерсең дип уйладым. Яңадан балаларым турындагы уйларга бирелдем. Суанкыл бик соң кайтты. Ул тиз-тиз генә ашап алгач, икәү кайтырга чыктык. Без икебез бер атка атланган. Мин Суанкыл артына ярмендәренә утырган идем. Мин аның бөкрәебрәк төшкән аркасына караган хәлдә, башымны кыңгыррак салып, кызгана уйланып кайттым. Картайып барабыз бит Суан. Гомер әкренләп уза бирә. Шулай да әрәмгә узды дип үкенерлек түгел. Иң әһәмиятлесе шул. Уйлап карасаң, әле кайчан гына япь-яшь идек бит. Нинди тиз үтә бу гомер дигәнең. Шулай да яшисе, бик яшисе киләле. Юк, безгә бирешергә иртәрәк әле. Эшлисе эшләр күп әле. Бергәләп, бик озак гомер итәсе килә дим. Суанкыл артка борылып, Тулганай, йоклап киттеңме әллә? Аргансыңдыр шул. Бераз түз, хәзер өйгә кайтып җитәрбез. Мин дә авырып хәлдән тайдым диде. Аннары беравык тынып кайткач, бәлки яңа урамга сугылып китәрбез диде. Ярый дидем. Яңа урамны авыл читендәге буш урынга сала башлаганнар иде. Урамның әллә ни урам дип әйтерлеге дә юк. Яз көне яшьләргә йорт урыннары бүлеп биргәннәр иде. Шулай да анда-санда өй стеналары калка башлаган иде. Касыйм белән Алиман да йорт урыны алдылар. Кайтышлый шуны карып китик дидек. Суанкыл башын чайкап көлеп куйды. Ишәябез, халык елдан-ел арта бара. Авылга сыймый башлады инде. Яңа урамнарга чыгабыз. Бик әйбәт ансы. Шулай сөйләшеп кайтканда, бу төннең иң каргышлы бер төн булачагы безнең күңелебезгә дә килмәде. Башында Тулганай, үзеңне кулга ал. Тырышам инде. Ничара кылыйм соң мин хәзер, газиз җирем. Хәтерлисеңме ул көнне? Бик хәтерлим. Барысын да хәтеремдә саклыйм мин, Тулганай. Дөнья туганнан бирле барча гасырларның изе миндә калган, Тулганай. Китапларга язылып бетмәгән, кешеләр хәтерендә сакланмаган дөнья тарихы барысы да миңа язылган. Барысы да миндә саклана. Синең гомердә, Тулганай, миндә, минем йөрәгемдә саклана. Аңлыйм сине, Тулганай, бүген синең көн. Иртәгесе көнне без кояш чыкканчы эшкә тотындык.
Елга яры буендагы комбайн керә алмаслык яңа полосаны урырга керештек. Аргы яктан ат өстендә бер кеше чабып килгәне күренде. Атын кирегә бормыйча ташлар өстеннән туп-туры елгага таба чаптырды. Бу кадәр нинди йомышы төште икән бу кешенең? Моннан 2 чакрым гына астарак күпер бар бит. Нигә шуннан әйләнеп килми? Без шаккатып карап тора башладык. Атта килүче рус егете булып чыкты. Атын чаптырып килгән шәпкә суга кирип тә китте. Эй, кая керәсең? Тукта, тукта дип кычкырырга тотындык. Егет кулларын бутап безгә нидер әйтте, ләкин ташкын шаулагыннан берни ишетеп булмады. Дигәне генә кулакка чалынып китте. Без берни дә аңламадык. Арадан кемдер хикмәгә генә булай йөрми торгандыр бу. Берәр хикмәт бардыр, сорарга кирәк диде. Икенче берәү өнәмәгән кебек, бер исерек җүләр дә әле шунда кыланып йөри. Сез шуңа шак каткансыз дип куйды. Шуның белән тынычланып яңадан эшкә тотындык. Мин дә дөрес шул, аек кеше ала йөрмәс дип уйладым. Касыймның комбайны моторы сүнеп, туктап калгач та, әллә ни әһәмият бирмәдем. Бу көнне тегермән янында урдырадыр иде ул. Я кайышы өзелгәндер, я ычкынгандыр, эшләгән чакта ни булмас дип кенә уйладым. Алиман минем тирәдә үреп ята иде. Кинәт ул әллә никтән ачы аваз белән «Әнкәй!» дип кычкырып җибәрде. Мин сискәнеп киттем. Алиманның чырае көл төсле агарган, кулыннан урагы төшеп киткән иде. Ни булды? Йылан бармы әллә дип янына йөгердем. Алиман җавап бирмәде. Ул әсәренеп, кыталынып караган якка күз салгач, мин дә катып калдым. Комбайн тирәсендә кешеләр шаулаша. Будай басуы өстеннән йөгерешеп кешеләр җыела, атлылар чаба. Алиман: «Ни булган, әнкәй?» диде дә шунда йөгерде. Берәрсе комбайн урагына киселгәндер, я барабанга эләккәндер. Әйдәгез киттек дип кычкырды кемдер. Барлык уракчылар Алиман артыннан йөгерделәр. Мин хәлдән таеп барып җиткәндә, комбайн янында халык гөр килә иде. Рәтләп берни ишетә, берни аңлый алмадым. Халык арасына килеп кереп, туктагыз әле. Читкәрәк китегез дидем. Кешеләр чигенешеп юл бирделәр. Комбайн янында янәшә Касыйм белән Алиман басып торганын күргәч, сукыр кеше кебек, калтырана-калтырана кулларымны улыма таба суздым. Касыйм каршы килеп мине тотып алды. Аның: «Әни, сугыш башланган» диюе әллә кайдан ерактан ишетелгән кебек булды. Бу сүзнең мәгънәсен аңламаган төсле аңа текәлеп карадым. Сугыш? Сугыш дисеңме? Әйе, әни, сугыш башланган, диде Касыйм. Бу сүзнең мәгънәсе һаман да аңыма барып җитми иде әле. Ниткән сугыш? Каян чыккан сугыш? Сугыш дисеңме дип, әллә ничә кат бу кытышкыч сәер сүзне кабатладым. Һәм шунда кинәт йөрәгемне курку алып, баягы хәлләрдән һәм әлеге көтелмәгән хәбәрдән елап җибәрдем. Битләремнән яшь ага башлады. Ә хатыннар мине күреп шаулашырга, шилашырга керештеләр. Шул
Сугыш заманы тормышы башланды. Без үзебез сугыш гөрлекләрен ишетмәсәк тә, йөрәкләребез кешеләрнең изгәләнүләрен ишетте. Бер көнне Алиман комбайн янына барган җиреннән башын салындырып кайтты. Касыймга повестка җибәргәннәр, диде ул кайгырып. Кайчан җибәргәннәр? Әле генә авыл советы йомырчысы китергән. Башкалар кебек үк Касыймга да барыбер армияга китәргә чират җитәчәген белә идем. Тик шулай да бу хәбәрне ишеткәч, әллә ничек аякларымның хәле китте. Иртәгесе көнне иртүк барыбыз да военкоматка чыгып киттек. Без Алиман белән икебез җайнап арбасына утырдык. Касыйм белән Суанкыл үз атларына атландылар. Ул вакыт иң зур мобилизация көннәре иде. Бу көнне без Касыймнарны бер тәүлектән соң озатачакларын белеп, авылга кайтып киттек. Касыйм, сез монда борчылып тормагыз. Китешли, үзем киреп саубуллашып чыгармын, диде. Төнлә бушап калган өебезгә кайтып кергәч, тыела алмыйча бик каты еладым. Суанкыл чәй куйды, миңа куй итеп чәй ясап эчертте. Аннары яныма килеп утырды да сөйли башлады. Кем идек без элек тулганай, диде ул. Шушы халык белән кеше булдык бит без. Шулай булгач, рәхәтен дә, михнәтен дә халык белән бергә күрик. Икенче көнне төштән соң армияга китүчеләрне озата башладылар. Касыйм белән Алиман атта чабып колоннадан алданрак килделәр. Юлга чыккач, урып җыудагылар барысы килеп Касыйм белән саубуллаша башладылар. Касыйм, әти, мә тотып тор әле дип, кылайгырын әтисенә бирде дә комбайн янына китте. Аны тирәли йөгереп карап чыкты. Аннары тиз генә штурвал күпрешегенә йөгереп менде дә трактор чыга. Исән кыл, әйдәле, бер көнгә кебек кул әле бер дип кычкырды. Касыйм дөньясын оныткандай кайнар җилгә каршы йөзен куеп, рәхәтләнеп елмаеп бара. Бу вакытта олы юлдагы колонна инде безнең турга килеп җиткән. Ашыгырга кирәк иде. Касыймны әнә шулай озатып калдык. Аңар инде атна атланырга вакыт җиткәч, Алиман мискенем улысы кешесенә карамыйча, җан авазы белән кычкырып, Касыймның муенына асланды. Аның йөзендә чырае калмаган. Газаптан күзләре генә кире иде. Алиманны көчкә айырып алдык. Ләкин ул иренә яңадан килеп сарылды. Без айырып алган сайын, ул сабый бала кебек Касыймны кулыннан сөйрәде. Тагын бер генә минут тор инде. Бер генә минут, дип ялварды. Касыйм аны үбә-үбә. Алиман, елама инде бу хәтле. Менә күрерсең, иртәгә үк станциyadan әйләнеп кайтырмын. Ышан сүземә, дип юатырга тырышты. Шуннан соң Суанкыл киленгә: Алиман, бар син, Касыймны юлга чаклы озатып куй. Без шушында калырбыз, диде. Тоткарлап тормыйк, диде ул. Улының кулын тотып әкрен генә: Миңа туры кара әле, диде. Әтиге уллы бер-берсенә карашып тордылар. Син мине аңладыңмы, диде Суанкыл. Әйе, аңладым, әти, диде Касыйм. Алайса, хәерле юл сиңа, диде Суанкыл. Һәм атына атланды. Артына әйләнеп карамыйча, чаптырып китеп барды. Минем белән саубуллашканда Касыйм: Мөсәлбәктән хат килсә, миңа аның адресен җибәрегез, диде. Касыйм белән Алиман кыла юрганы тезгененнән җитәкләп юлга таба киттеләр. Мин алардан күземне ала алмыйча карап калдым. Колонна инде олы юл буйлап китеп бара иде.
Алиман башта зәңгегә тотынып, йөгереп барды. Аннары Касыйм иелеп хатынын соңгы тапкыр үпте дә, кыла атын каты юрттырып китте. Алиман ат тоякларыннан купкан тузан эченнән байтак йөгерде. Шуннан соң инде мин артыннан килеп, аны өйгә алып кайтып киттем. Иртәгесе көнне кичкырын Җайнак станциyaдан кайтып керде. Яре салдырынган кыла юрганы арба артына таккан иде. Җирана, Суанкыл кебек, Касыйм кебек кешеләр һәлак булганда, ник таулар ишелми, ник күлләр тулып ташымый. Алар аталулы бөек игенчеләр иде. Гомер-гомергә дөньяны алар алып бара бит. Алар ашата, алар ишертә. Сугыш булса, илне алар саклый. Иңлек алар сугышка китә. Әгәр сугыш булмаган булса, Суанкыл белән Касыйм күпме эш эшләрләр иде. Күпме кешегә игелек игәрләр, никадәр җиргә иген чәчәрләр, күпме ашлык сугарырлар иде. Эй җирана, чындырсын әйт әле. Сугышсыз гына яши аламы кешеләр? Авыр сорау бирдең, Тулганай. Сугышларда берсез югалган халыклар булды. Утта янып, кымбалчыкка күмелеп калган калалар булды. Минем кешезен күрергә хыялланган гасырларым булды. Сугыш кузгалган сайын мин кешеләргә әйтә килдем. Адамнар, туктагыз, кан кыймагыз дидем. Мин хәзер дә әйтәм. Эй, таулар, диңгезләр артында яшаучы адамнар. Эй, бөтен дөньяда яшаучы адамнар. Сезгә ни кирәк? Җир кирәкме? Менә мин җир үзем. Барыгыз өчен дә мин бер төсле. Минем өчен сез барыгыз да бер тигез. Миңа сезнең ызгыш талашларыгыз кирәкми. Миңа сезнең дуслык, татулыгыгыз, тырышлык хезмәтегез кирәк. Тормыш үз көе белән бара тора. Колхозның эшләре әкренләп җайга салына башлады. Тормыш итү дә җиңеләя төште. Һәм сугыш китергән кайгы хәсрәтләр дә кешеләр күңеленнән әкренләп җуела башлады. Без дә Алиман белән һаман колхозда эшлибез. Солдаттан фронттан кайту белән үк мин бригадирлык эшен яшьләргә тапшырдым. Тормыш әкренләп уй җаена кереп барса да, Алиман белән безгә һаман да җан тынычлыгы кайтмады.
Киленем Алиман урынында башка бер хатын булса, ул мине шул кадәр якын итмәсә, мин күп уйлап тормыйча туп-туры үзенә әйтер идем. Тол яшәп, гомер черетәсең юк, үзеңә ир тап та бар кит дияр идем. Алиманга алай әйтергә телем бармады. Без әнә шулай бер-беребезне кызганып яши бирдек. 46 елның көзендә күрше авылдан яшь кенә бер чабан коры суза буйлап тугайга көтү куып бара иде. Солдатта йөреп кайткан нәрсә күрәсең, өстенә соры шинель кигән, яхшы атка атланган, аркасына мылтык аскан. Еш кына авыл аркылы атын чаптырып узгалап йөри. Йөрмәгә йөри бирсен, үткән-сүткәннәр азмыни дөньяда. Кемнең кемдә ни хаҗәте бар дим. Ул көз авылда шаулатып туйлар ясаган чак иде. Алиман белән икәү туйга барырга җыена башладык. Без киенгән, бизәнгән арада атка атланган берәү тәрәзә турысыннан чаптырып узды да, дөп итеп капка төбенә егылган кебек булды. Мин тиз генә карарга чыктым. Өйдә кемегез бар ди бу? Ә сиңа кем кирәк дип мин әйтәм. Өйдән Алиман килеп чыккач, шундук аңладым. Ул өстенә ифәк күлмәген кигән, башына чәчәк яулыгын бөркәнгән иде. Алиман миңа ялт кына күз төшереп алды да, ялып башын аска иде. Әйдәнгәй киттек диде әкрен генә. Әлеге чабанның безнең капка төбенә ник килгәнлеге сүзсез дә аңлашылды инде. Яртындагы арыкта гына су була торып, Алиманның менә берничә көн инде кичләрен елгага суга китеп, соң гына кайтуы минем исемә төште. Йөрәгем әрнеп куйды. Аны көнләшүемнән дип әйтмим, бәлки көнләшкәнмендер дә. Тик сәбәбе башка иде. Соң Алиман тыл булып калмасын, тизрәк үзенә ир тапсын иде дип, үзем дә Худайдан ялвара идем ләбаса. Мин моны Алиманга бәхет теләгән кебек тели идем. Ә бу юлы никтер күңелемне шом басты. Киленемне түгел, үз кызымны кияүгә бирергә җыенган кебек борчыла башладым. Яхшылап белдеңме син аны, Алиман? Нинди кеше ул? Ашыкма, кызым, ялгыша күрмә, яхшылап бел кешене дип күңелемнән аның белән сөйләштем. Кич Алиман чиләк алып суга киткәч, җилкәмнән тау төшкән кебек җиңел сулап куйдым. Тик бик яхшы, мин әйтәм. Барып егет белән күрешсен дим. Тик Алиман судан бик тиз әйләнеп катты. Ул елга буена бармаган суны арыктан гына китергән икән. Әнкәй, хәзер үк су җылтам, башыңны юарсың, диде Алиман. Сулы чиләкне урынына куйды. Өлгерербез әле, кызым, дим. Иртәгә дә көн бар бит, әгәр берәр җиргә барасың булса. Алиман сүземне бүлдереп, иртәгә эшкә барасы, вакыт булмас. Син, әнкәй, башыңны юы, чәчеңне үзем тарармын, диде. Икенче көнне эштән кайткач, Алиман бер каяда бармады. Ишендә идә булды. Шуннан соң инде теге чабан көтүен каядыр куып китте. Бүтән күренмәде. Алиман моңа кайгырды, күрәсең, чырае караңгы иде. Күңелеңә ошаган икән, кит тә бар аның белән. Төкер син миңа, дим ишемнән. Әй, мискенем, ник бу кадәр бәхетсез булып тудым дөньяга, дип аны кызганам. Әмма көннәр үтә торды. Булар барысы әкренләп онытыла барды. Яз башында теге чабан безнең тирәдә яңадан күренде. Мин аны тугайда сарыклар көткән җирендә күрдем. Ул килү белән Алиман тагын кичләрен чыгып китеп соң гына кайта башлады. Сүз әйтмәдем. Үз язмышын үзе хәл итсен, дидем. Бер вакыт төнлә Алиманның кайтканын бик озак көттем.
Bütün авыл йоклап беткән иде инде. Мин дә лампамның утын кыса төшеп, йокларга яттым. Ләкин мин йокыга китә алмадым. Йөрәгем борчыла, күңелем тыныч түгел иде. Алиман бусагадан атлап керде дә, чайкалгалап тора башлады. Минем бөтен тәнем шымырдап китте. Нәрсә карап торасың, диде Алиман башын күтәреп. Нәрсә карап торасың миңа? Әйе, исердем. Әйе, аракы эчтем. Ни эшләргә калды соң инде миңа? Мин дә эчмәгәч, кем эчсен? Ник дәшмисең, Мин бер сүз дә әйтә алмыйча телсез калдым. Әнкәй, син берни дә белмисең. Мин бүген... Синдәме, Касимны затканда, без су буена киткән идек. Әнә шунда... Дип ул сүзен әйтеп бетермичә, кычкырып җылап җибәрде. Башын тотты, аннары идәнгә ауды да, сулкылдап еларга кереште. Бары тик шунда гына исемә килде. Алиманның янына йөгереп бардым да, тотып алып күкрәгемә кыстым. Ни булды сиңа, Алиман? Ник елыйсың? Әйт әле, берәр кайгың бармы, берәр кеше рәнҗеттеме үзеңне? Әйт, Алиман. Юк, әнкәй. Юк, әнкәем, диде Алиман күз яшьләрен йота. Мискенем бер бәхетсезем бит син минем. Берни дә белмисең бит син. Белсәң дә ни чара кыла алыр идең. Әнкәй! Юаш бите белән күкрәгемә капланып, бик озак үкседе ул. Аннары әкренләп тынычлана йокыга китте. Иртәгесен эшкә барырга кузгалгач кына ул капкадан чыкканда, гафу итим дә, әнкәй, мине, диде. Шуннан соң бүтән борчымадым мин аны. Алиманның авырлы икәнен белгәннән соң да арабызда ул үзгәреш булмады. Элекке шикелле үзара сөйләшеп, киңәшләшеп, эш эшләп яши бирдек. Алиман үзенең ана булачагы турында бер дә сүз кузгатмады. Ул елның көзе бик явымлы булып озак килде. Яңгыр яумый калган берәр көн булды микән? Шушы яңгырлы күңелсез озын көннәрне күбрәк өйдә утыра идек. Алиманның да чырае көзге көн кебек сагышлы иде. Бер көнне Бикташ безгә салам китергәч, тукта әле Тулганай, ачуланмасаң бер сүз әйтәсем бар иде, ди. Мин әйт аласа дип кире килдем. Без бит түбән авылга туйга дип бармадык. Минем анда кардәш руым да юк, үзең беләсең, ди. Без синең рөхсәтеңнән башка гына бер уй белән барган идек. Безне гафу ит инде, Тулганай. Шулай яхшы булмасмы, дидек. Без теге чабан егетне барып таптык та элеп алдык үзен. Алиман бүген иртәгә бала табарга йөри. Синең изең дә юк. Ягрый торган эшне шул. Яхшы түгел бит, дибез. Тик берни дә чыгара алмадык. Еңелек аның хатыны бар икән, аннары ул үзе намуссыз бер кеше икән. Бөтенләй тана. Мин берни белмим, белергә дә теләмим, ди. Аннар инде авыр көннәр башланды. Бала табар вакыты якыная барды. Мин инде Алиманны бер дә күздән ычкындырмаска булдым. Бер көнне бу, карасам, җылы гына итеп киенгән, башына шәл бөркәнгән. Кая барасың булай, кызым, дидем. Су буена төшеп менәм әле, ди.
барып йөрмә инде. Мондый эштә ни эшең калган инде? Өйдә генә утырыйк. Юк, барам әле ди. Алайса мин дә барам. Бер үзеңне генә җибәрмим дидем. Алиман шундый итеп карады миңа. Маршы җыелып килгән бөтен ачуын, бөтен ярсуын миңа әйтеп салды. Ник миңа бәйләндең соң әле син? Ник кирәк сиңа миннән? Ник күләгән кебек артымнан ияреп йөрисең? Зинһар җарматны чыгып бир. Мине харап булыр бу дип уйлыйсыңмы әллә? Бер дә харап булмам, курыкма диде дә ишекне каты ябып чыгып китте. Ишек тавышы йөрәгемә китереп бәргән кебек булды. Бик хәтерем калды. Тик шулайга түзмәдем. Алиман кайда икән дип, яртына чыктым. Алиман күренмәде. Тугайга киткән иде ул. Төн булды. Йокларга ятканда күңелемнән рәнҗеп, Алиманга хәзер ни әйтсәм дә шамый инде дип уйландым. Һәм шул уй белән йокыга да киткәнмен. Кайчан, ни сәбәптән уянып киткәнне хәтерләмим. Карасам, Алиман урынында юк. Башта тышка чыккандыр дип уйладым. Берәү көтеп тордым. Юк, бер тавыш та ишетелмәде. Ишек алды аркылы сарайга йөгердем. Тиз генә ишеген ачып җибәрдем. Фонарем кулымнан ычкынып китә язды. Үз-үземә үзем ышанмыйча катып калдым. Алиман саламга чалкан яткан. Дәбәйли тулгаклап ята иде. Ник булай иттең? Ник әйтмәдең дип кычкырып янына йөгердем. Ярдәм итмәкче булдым, аны күтәрә генә башлаган идем. Кулыма канлы күлмәк итәге тиюгә тетрәнеп киттем. Алиманның бөтен тәне ут кебек кызыша, яна иде. Ул көч хәл белән генә сулыш ала. Үләм, диде. Байтактан бирле инде газапланып ята күрәсең. Алиман үзигенә баладан котыла алмаячагын, доктор кирәклеген аңладым. Авылдан чыгу белән Алиман тагын тулгаклый башлады. Ашыргаланып, өстен ачып ташлады. Мин аның башын итәгемә салып куйдым. Алиман, ни булды? Дип каушап аны кочаклап алдым. Фонар белән яктыртып карадым. Алиманның күзләре ут кебек кире иде. Туктагыз, үләм, туктагыз диде дә тыны бетә башлады. Без атларны туктаттык. Бикташ, култык асларыннан алып күтәрәле тиз бул. Аллаһ хак өчен ялып торма дип Бикташка кычкырдым. Бикташ Алиманны күтәрде. Мин балага булышырга тотындым. Аннары Бикташ кычкырып елап җибәрде. Шул чагында кинәт кылак төбендә шаулап килгән ишалон тавышы, көпчәкләр тыгылтавы, җил белән «Әнкәй! Алиман!» дигән аваз ишетелеп киткән кебек булды. Һәм шундук яңа туган бала чырылдап җибәрде. Ай дөнья! Ник бу кадәр мәрхәмәтсез? Ник бу кадәр чарасыз син? Анадан бала туды. Анасы үлеп бара. Мин җан авазы белән «Алиман! Алиман!» дип кычкырып җибәрдем. Кулын тоттым. Кулымда кан тибеше бетеп бара иде инде. Шушы бер мизгелдә минем күз алдымда үлем белән яшәү очрашып китте. Җир өстендәге ап-ак кар миңа кап-кара булып күренде. Шулай соңгы тапкыр сугыш үзен сиздерде. Ул иртәдә кайтылган юл гомеремдә иң авыр юл булгандыр.
Бу дөньяда яшәүгә караганда үлү хәерлерәктер кебек тоелды миңа. Куйнымдагы нарасы җылы, йомшак тәне белән селкенгәләп елый бирде. Аны күтәреп кайта күңелемнән нинди бәхетсез сабый син. Дөньяга туып аваз бирү белән үк анаңнан аерылдың дип сөйләнде. Шул чакны мин бик ерактан саркыган кебек күңелемә уй килде. Шулай да тереклек бөтенләй үк бетмәде бит әле. Шытымы калды дидем. Шуннан соң инде тагын тормыш башланды. Кыскасы, Жанбулатка яшәргә язган булган. Ул үлмәде, исән калды. Моның өчен тәкъдиргә рәхмәт укыйм. Жанбулатка хәзер инде 12 яшь. И мөкаддәс газиз Кырым, ашлыкларыңны үстереп биргәч, син ял итәсең, хәл аласың. Син үстергән ашлыкларны кешеләргә биреп, баладан соң хәл җыйган ана кебек ятасың. Син минем бөтен гомер юлымны беләсең. Бүген Искалу көне. Мин бүген Суанкыл, Касыйм, Мөсәлбәк, Җайнак һәм Алиманнар истәлек алдында башымны иям. Гомерем беткәнче аларны исемнән чыгарма. Вакыты җитәр, Жанбулатка барсын сөйләрмен. Акыллы, зирәк күңелле бала булса, барысын да аңлар. Башкаларга, җир йөзендәге барлык кешеләргә ничек сөйләрмен? Минем аларга да әйтәсем бар. Һәр кешенең йөрәгенә ничек җиткерим сүзләремне. Эй, нурланып күктә балкып янган кояш, син дөнья гизеп әйләнәсең. Әйтче, сөйләшче кешеләргә. Эй, күкрәп килгән яңгыр болыты, саф суларың белән җирне сугарып, сөйләшче, әйтче, һәр тамчыңның теле белән. Газиз җир ана, без һәммәбез синең күкрәгеңә сыенган. Дөньядагы бар кешегә син ризык бирәсең. Әйтче, сөйләшче кешеләргә, газиз анам. Юк, Тулганай, син әйт. Син кеше. Син бар нәрсәдән бик акыллырак. Син кеше. Син сөйлә, Тулганай. Сез язучы Шыңгыз Айтматовның «Анам кыр» әсәрен тыңладыгыз. Әсәрне РСФСРның халык артисткасы Рәшидә Җиһаншина башкарды. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.